За истекшие сутки в республике зарегистрировано 412 новых случаев новой коронавирусной инфекции. Пандемия башланганнан бирле бу республикадагы иң зур күрсәткеч. Гыйнвар ае әле бетмәгән. Татарстанда инде 4 ярым ковид йоктыручы теркәлгән. Нигездә Татарстан халкы коронавирусны гаиләдә йоктыра. Соңгы вакытта ширнең төрләре дә үзгәрә. Гыйнварда авыру башлаучыларның 37-сендә яңа штамм омикрон ачыкланган. Дельта штаммы белән 39 кеше ширли. Күпчелек вирусны ОРВИ билгеләре белән генә уздырып җибәрә. Шул ук вакытта Роспотребнадзорда тынычланырга иртә диләр. Мы, безусловно, еще будем подрастать. Һич шиксез әле күрсәткечләр артачак, якындагы 2 атнада бигрәк тә. Әлегә төгәл саннарны әйтеп булмый. Бу халыкның кисәтү чараларын ничек үтәвеннән дә торачак. Шикләүләрне үтәмәүчеләр бактың исә арта башлаган. Бигрәк тә хезмәт коллективларында. Оешмаларда дезинфекция уздырылмый, битлек кимиләр, температура тикшермиләр икән. Татарстан предприятиеләрендә коронавируска каршы көрәш кагыйдәләрен үтәүне тикшерү дәвам итә. Белгечләр сүзенә караганда, декабрь белән чагыштырганда гыйнвар аенда хукук бозулар ширек процентка арткан. Әлеге предприятиеләрне 1 миллион сумлык штрафка тартканнар. Хукук бозучылар нигездә сәүдә оешмалары һәм җәмәгать туклану урыннары. Некоторые работодатели расслабились и... Кайбер эш бирүчеләр контрольне киметкән, бәлки мәҗбүри иминлек чаралары турында онытып җибәргәннәрдер. Нәтиҗәдә шундый хукук бозу очраклары ачыкланды. Тикшерүләр дәвам итә. Мәктәпләрдә дә коронавирус белән бәйле шикләүләр даими тикшерелә. Бер тәүлек эчендә республикада 880 баланы температурасы булу сәбәпле уку йортына кертмәгәннәр. Авыручылар артса да мәктәпләрне дистантка күчерергә җыенмыйбыз диделәр Мәгариф министрлыгында. Ширле балалар күп булган сыйныф укучылары өйдән торып укый. 2 көнлек Татарстанда шундый 44 сыйныф булса, бүген 1400, 30 тапкырга артык. Это надо учесть, что классы есть и по 30 человек. И Сыйныфлар төрле, кайдадыр 30 бала, кайдадыр 10. Мәктәптәге эпидемиология вазгыяты авыру балалар санына бәйле. Тик без барлык укучыларны дистантка күчергәнче кайбер сыйныфларны өйдә укыту яклы. Бу шир йоктыруны киметергә мөмкинлек бирә. Бүген Татарстан халкының 78% вакцина ясаткан. Прививка кадатучылар арасында элеккечә өлкәннәр аз, 70% тирәсе генә. Шулай ук ревакцинация мәсьәләсе дә борчый. Вакцинаны кабаттан ясаучылар 30% кына. Здесь увеличивается количество. Икенче тапкыр вакцина ясатучылар саны бик аз. Бу безне борчый. Халыктан әлеге мәсьәләгә игътибарлырак булуны сорыйбыз. Ярты ел элек ясаткан прививка белән тукталып калмаска кирәк. Хәзер Татарстандагы йогышлы авырулар вакытлыча госпитальләрендә 3000-гә якын урын әзерләнгән. Аның 90% инде тулганда. Авыручылар саны арту сәбәпле шәһәрнең 2нче хастаханәсендә һәм сугыш ветераннары госпиталендә дә ятаклар санын арттыру бурычы куела. Әмма шуңа да карамастан Роспотребнадзорда әйтүләренчә, яңа шикләүләр әлегә кертелмәячәк. Рания Абдрахманова, Рамил Галиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.